Assalamu alaikum muhtaram milletteşlerimiz. Siz Tatarla tapşırığın qarıysız. Programımızın bugün işiğalışında bizden itibarınızga uzgan atnada bulgan qay bir materiallarını qabatlap təqdim eterbiz. Onlar bizden itibarga layık. Studiyada min İnsaf Abdullah. Ул татар сынлы сәнгатенә нигез салучы. Шуңа степ рәссам график. Россияның һәм Татарстанның халык рәссамы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Бакый Урманчы турында сүзебез. Быел татарның әлеге затлы, күренекле шәхесенең тууына 125 ел. Шул уңайдан төрле чаралар уза. Бу көннәрдә аны Габдулла Тукай әдәби музейында да искә алдылар. Махсус күргәзмә ачылды. Милли музей фондларыннан документлар, хатлар, фоторәсемнәр тәкъдим ителгән. Сынлы сәнгатьнең аксакалы Бакый Урманчы безнең şəxslər səhifəsində. Рәссам, график, сынчы, полиглот, укытучы, агач эшкәртүче, җырчы, шагыйрь һәм тагын әллә күпме һөнәр иясе. Үз гомерендә ул ачлыкны да күрә, гражданнар сугышын, репрессияләрне дә кичерә, төрле шәһәрләрдә яшәргә туры килә. Бакый Урманчы үзе тулы бер эпоха. Атаклы сынчы Буа районы Күлчеркене авылында күп балалы гаиләдә 4нче сабый булып дөньяга килә. Әтисе авыл мәчетендә имам, әнисе шигүче. Сәнгатькә, милилеккә омтылу, матурлыкларны күрә белү гаиләдән. Туган ягының табигаты да формалаштыра аны. Анда авыл зия ерак түгел. Зиядә балчык белән зия глиняный балчык белән ул шул балчыктан уенчыклар ясаган. Шул вакыттан аның сынчы булырга сәләте бар икән белгәнгән. Бакый Урманчыга 10 яшь булганда алар гаиләсе белән Казанга күченә. Егет Мөхәммәдия мәдрәсәсендә белем ала. Бары тик гражданнар сугышыннан соң гына 22 яшендә Казан сәнгать мәктәбендә укый. Аннан Мәскәүдә белемен арттыра, гарәп, төрек, инглиз, алман телләрен үзләштергән, Урта Азиядә сәяхәт итә, кайда гына булса да кулыннан буяу төшмәгән. Қазақстанда Бакый аганы менә Латифи бар бит инде композитор. Ondan soң башкалар бар. Алардан да югары бәялиләр. Менә аларның классик язучылары Мухтар Авызов 1897-1900 елларны 60-мы шул тирәдә яшәгән бик язучылары. Һәм инде Мухтар Авызов белән дус булалар. Һәм инде Алматада шушы бик әйбәт музей бар. Музейның иң турында Мухтар Авызовның портреты. Аны кем ясаган? Безнең Бакый Урманчы. Ondan soң Ташкентта вакытта, Самаркандта сүз чыккан вакытта инде Бакыйның якташлар, Бакый безнең якташлар дип. Чыңгыз Ахмаров, зур художник. Мин дә бик күп кешеләрдән укыдым ди. Ләкин безнең Бакый абзый кебек шушындый бик рәссам юк. Бу Чыңгыз Ахмаров фикере. Шуңа күрә хәзер менә без инде менә шундый бик затларыбызның кадерен билик. Тик илнең тарихында кара тап булып уелып калган заман килә. Репрессияләр Бакый Урманчыны да аямый. 1929 елда көтмәгәндә остаханәсенә кирип кулга алалар. Милләтчелектә гаепләнеп 5 елга хөкем ителә һәм Славки утрауларына җибәрелә. Күргәннәре бары тик аның моңсу күзләрендә генә чагыла иде диләр. Әйҗаты нигездә оптимистик рухта. Бакый аганың һәр вакытта да аның үзенең фәлсәфәсе картиналарда чагылыш таба. Ул тормышны ярата. Шуңа күрә дә ул тормышның тискәри якларын күрергә тырышмый, уларның уңай якларын күрергә тырыша. Монда аның инде поэтик фикерләве, аның поэтик сурәтләве чагылыш таба. Чөнки ул үзе дә шагыйрәнә кеше, шагыйрь. Шул вакытта ул музыканы ярата. Фольклордагы кебек халыкчан һәр вакытта да күтәренке рух белән яза. Ул чынлап торып да романтик. Күңел багладым эшем булмасына, тәвәккәл иттем кудрәт иясенә. Менә шундый бик матур шигырьләр. Аннан минем белүемчә әле күптән түгел аның шактый архивы музейга тапшырганнар. Анда бик күп диләр миңа аның хатлары, шигырьләре, җырлары. Миңа нидә галерея, Хазина галереясында аның дискларын бирделәр. Анда без
Аннан да сайлап алдык. Бик матур тавыш белән әллә Илһам абый Шакир җырлый, әллә Бакый Урманчы. Сезнең әле алга таба безнең тамашачыларыбызны, сезнең телевидениегезне караган тамашачыларыбызны, милләтебезне шаккатырасыбыз бар әле безнең. وسبحوا بكرة وأصيلا. Ул эшен һәр вакыт дуга белән башлаган, Коръәнне көйләп укыган. Көндә иртәнге намаздан соң остаханәсенә ашыга. 6да инде ул баш аягы белән иҗатка чумган. Когда он работал, вот он как бы не веселился, а вот так спокойно был и даже немножко, вот как сказать, чуть грустный. Вот это как бы было ему характерно. Он привык преодолевать препятствия и трудности. Вот. И это состояние было ему хорошо знакомо. Аның эшләрендә суфичылык рухы да туемлана. Иҗатында көнчыгыш мәдәнияте чагылыш таба, шул ук вакытта татар сәнгать агымнарын да куллана. Безнең татар халкының хәзерге тормышы да яхшылап күрсәтелмәгән. Аннан соң тарихи тормышы безнең бит сәнгатьтә аз күрсәтелгән бик. Бездә әле эшли торган һәм тарихыбыздан, һәм хәзерге хаятыбыздан ясала торган нәрсәләр бик күп. Demek materyal diyen табигый материал безнең рәссамнар өчен тулы. Менә мин аның белән сирәкне аралашырга туры килде. Ул бик эрудиция, укымышлы зат иде. Мөхәммәдия бетергән кешеләр арасыннан университеты, Европа университет академиясында бетергәннәргә караганда бик затлар чыккан. Һәм менә ул шушында укыган, шушында тәрбияне алган, тиешле милли дини тәрбияне алган. У нас разница большая была, мне чуть за 20, а ему уже вот в моем возрасте был там уже там за 70. Вот. А мы когда общались, вот у нас как бы не чувствовалось как бы разница в возрасте. Он свою высоту, даже возрастную, не использовал там в общении. Әле исән чагында ук Бакый Урманчы инде татар сәнгатенең классигына әверелә. Хәзер дә аны онытмыйлар. Казанда Бакый Урманчы музее бар. Аның турында фильмнар төшерелгән. Шулай ук төрле шәһәрләрдә аның исеме белән урамнарны атыйлар. Казанның үзәгендә сынчы, фотограф, рәссам Бакый Урманчыга әнә шундый һәйкәл тора. Аны 1997 елда ачалар. Кырлайдагы Габдулла Тукай музее да Бакый Урманчы эскизы буенча әзерләнгән. Казандагы Тукай әдәби музеенда торган шагыйрьнең бюстын Бакый Урманчы ясый. Гомумән, сынчы иҗатында Габдулла Тукай әсәрләре, аның геройлары бик күп һәм алар төрле үсеш кичерә. Бакый Урманчы ул шөгыльләрне ясаган беренче авторларның, беренче рәссамнарның берсе. Анда 2000 шөгыльләрне дә усал, елмаючан, шаян шөгыльләрне дә күргән мөмкин. Әлбәттә, менә Бакый Урманчының кыйммәте дә шунда. Ул һәрбер сүрәтләнгән геройны, җан иясен дип әйтегәндә шөгыльләрне шул исәптән хәрәкәттә сүрәтли. Милли музей фондларында Бакый Урманчы эшләре шактый. Әдәби музейда оештырылган күргәзмәдә рәсемнәреннән тыш төп нөсхәдә документлар, хатлары да тәкъдим ителгән. Мисал өчен композитор Нәҗип Җиһановка кайгы белдереп язган телеграммасы. Алар бик дус булганнар. Как вспоминал Жиганов, он, проходя по Кузнецкому мосту, обращал внимание на очень интересные акварели, подписанные Урманче. И в Москве судьба их свела. И свела не где-нибудь, а на концерте симфонической музыки. Потому что Бакий Идрисович был большой поклонник классической музыки, симфонической музыки. Вот. И даже по такой легенде семейной, это был концерт, на котором исполнялась первая еще студенческая симфония Назиба Жиганова. Они познакомились, подружились и эту дружбу сохранили на всю жизнь. Туган авылы Күл ширкенендә Бакый Урманчының йорты сакланмаган, аның урынында мәктәп, ә ерак түгел 2012 елда аның музеен булдыралар. Безнең музейда гына Айдар Урманчы безгә бүләк иткән, аның посмертный маскасы саклана һәм уң кулы. Аның Саловкида булган вакытта чорда аның шәхси кружкасы, гимнастеркасы да бар безнең музейда. Хәзер Буа шәһәрендә дә музей булдырырга ниятлиләр проектын инде әзерлиләр. Гомумән, Бакый Урманчының иҗат эшләре Россия һәм Берләшкән Дәүләтләр Берлегенең 20 музее фондларында саклана. Бүгенге көндә безнең менә аспирантыбыз Менгалиев Марат Искәндәр улы Бакый Урманчының графикасына багышланган монография
чыкты. Бу безнең Галимҗан Ибраһим исемендәге Тел һәм әдәбият сәнгать институты нәшр итте. Әле менә яңа гына табадан төште. Фильм әзерлим, документаль фильм, бу кыска метражлы фильм була. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Галимҗан Ибраһимов әсәрләренең яңа 15 томлыгы дөнья күрде. Әлеге җыентыкта татар әдәбияты классигының бүгенгә билгеле булган барлык әсәрләре, мәкаләләре, хатлары урын алган. Шунысы кызыклы, татар хатыннар күрми, безнең көннәр әсәрләренең башка вариантлары да китерелә. Бу әсәрләр бер-берсеннән тамырдан аерылып торалар. Тагын нинди үзгәрешләр бар? Айзат Шаймерданов дәвам итә. Менә бу томнар 8 томлыктан, аның инде соңрак 9 томда чыкканын беләсез, Фатима апа Ибраһимова җитәкчелегендә. Нәрсәсе белән аерылып тора һәм Галимҗан Ибраһимовны кай ягы белән күрсәтә. Совет чорында басылган томлыклар белән чагыштырганда төп аерма Совет идеологиясе аркасында кирми калган әсәрләрнең яңадан дөнья күрүе. Моңа кадәр 74-86 елларда Галимҗан Ибраһимовның 8 томлыгы эшләнә. Әлбәттә, барлык әсәрләр бастыру мөмкин булмый, ә хәзер барысы да бүгенгә билгеле булган барлык язмалары дөнья күргән. Менә бу томнар Галимҗан Ибраһимовны чын мәгънәсендә үзенең яшәү мәгънәсен татар халкына хезмәттә күргән һәм татар халкының мәдәниятен төрле юнәлешләрдә үзгәрткән шәхес буларак күрсәтә. Әдәбият сөючеләр өчен шактый зур яңалыклар да бар. Татар хатыны ниләр күрми дигән әсәрне җыентыкта 2 вариантта укырга мөмкин. Икесе 2 әсәр кебек аерылып тора. Әлеге әсәрләрнең иҗат методы да төрле, әлеге әсәрләрнең эчтәлеге дә төрле. Безнең көннәр әсәренең элекке нөсхәсе дә тамырдан аерыла. Адәмнәр әсәренең соңгы вариантында Советлар хакимиятенең ярдәме күрсәтелә. Әлеге повесть Совет идеологиясына туры килми дигән сылтау белән элекке томнарга кертелми калган иде. Аңлатмаларда тулайым бирәбез, чөнки укучы 2 концовкасы белән дә танышырга тиеш дип саныйбыз инде. Анда Совет хакимиятенең ярдәме күрсәтелә. Галимҗан Ибраһимовның яңа 15 томлыгын соңгы 5 елда язганнар. Монда 125 яңа мәкаләсе дә кертелгән. Ибраһимов күз алдына тел галиме дә, публицист та, тарихчы да буларак килеп баса. 1909 елдан алып инде 30 елга хәтле Ибраһимовның тарихка караган хезмәтләре дип әйтәбез, берничә китап һәм анда гомумән 2 китапка 46 хезмәт кергән. Менә шушы бу басмада шушы 46 хезмәтнең 23-се өр-яңа материаллар, өр-яңа моңарча басылып чыкмаган. 11-нче томда 15ләп кирде ул, 12-нче томда 8 өр-яңа әйберләр кирде инде. Бүгенге көндә аның 20гә якын имзасы булуы билгеле. Һәм без академик басманы эшләгәндә шушы имзалар нигезендә эшләдек. Аның 1919 елда язылган Душманнар арасында 4 ай исемле язмасы бар. Бу бер юлы берничә газета-журналда басыла. Мәсәлән, Кызыл юл газетасында ул имзасы белән, Эш газетасында Тыңлаучы имзасы белән, Кызыл армиядә Галимҗан Ибраһимов имзасы белән басылып чыга һәм монда инде бу алдагы әйтеп үтелгән имзаларның Галимҗан Ибраһимовныкы булу-булмавы турында шик калмый. Галимҗан Ибраһимовның мирасын кайтару эше дәвам итәчәк. Быел әдибнең тууына 135 ел. Хәзер мәктәпләрдә, академик даирәләрдә аны искә алу бара. Айзат Шаймерданов, Татарлар, Казан. Ул 1941 елда 7 балалы ишле гаиләдә 2нче сабый булып дөньяга килә. Аның үсмер чаклары да иң авыр һәм катлаулы елларга туры килә. Ул үзе исән калганыма кайчакта хайран калам ди. Сүзебез озак еллар Ульяновск өлкәсенең Шардаклы районы татар мөхтәриятен җитәкләгән хезмәт ветераны, районның мактаулы гражданины, төбәк тарихын өйрәнүче Җәмил Сафиулла улы Хакимов турында бара. Безнең хәбәрчебез Рамис Сафин 80 яшын тутырган ил агасы янында булып, аның белән бергә юбилярның гомер мизгилләрен барлады. Yıraklardan qarab kiləm şanlı basularına. Татарстанның Шүпрәле районындагы җырларда җырланган Чынлы елгасы буенда урнашкан данлыклы Кече Чынлы авылында дөньяга килә ул. Еллар узгач туган төбәкне калдырып Сембер Ульяновск якларына китеп, гомеремне шунда уздырырмын дип, ул чакта Җәмил абый башына да китермәгәндер. Мин килгәнемә үкенмим, чөнки мин бу
районындагы татарларга күздәрен ачырга булыштым. Мен беренчедән булып Калмай авылында председатель булып эшләгәндә иң беренче районны сабантуй уздырдым. Анда әле кимдә уздырмайды. Аннан соң менә монда автономия килгәчтән мен инде елда сабантуйлар үткәреп татар теле культурасын үзебезнең телебезне культурабызны алга җибәрүшендә күп эшләргә миңа насыйп булды. Әлбәттә ул авыл туган як авыл беркачанда иштән чыкмайчан ки мен анда туган, шунда үскән, шунда мен анда тормышым минем аннан башланган. Казанда авыл хуҗалыгы институтын тәмамласа да, ул 1968 елда Ульяновск өлкәсенә килә. Еллар дәвамында ул үз тырышлыгы белән гади инженердан районның зур оешма җитәкчесе дәрәҗәсенә кадәр күтәрелә. Җитәкче кеше иң беренче үзе белемле булырга тиеш. Ул укыган, төгел белемгә омтылып яшәргә тиеш, үзендә эшләргә тиеш. Hem gadil bulurga teyиш. Remis mene şunu etirem, iň birinçi her bütün jitekçi min üzümde keşini yaratırga kirek. Keşini yaratmasan sen üzüňni de seni öğret etmeler bolar. Indi kübise kübürek işte idi o. Kışın, jayın, jaykinne, kiskinne, yazkinne biz onu görmeydik. Kübise işte, kışın indi kübürek bizim bilen vakit uzduraydı. Узган гасырның 90-нчы елларында илдәге вәзгыять үзгәреп, завод-фабрикалар ябылып, колхоз-совхозлар таркалган чорда да зирәк акыллы Җәмил абый предприятиене генә түгел, коллективны да саклап кала ала. Аңладым мен безгә ничек булса да үзебезнең халыкны саклап калу өчен алдынгы шул периодка карата алдынгы алымнар кулланып алып калырга. Тиз-тиз генә хозурашлыкка күчердем. Үзебезнең халыкны берсендә işten kıskартмадым. Иң зур зарплата алып эшләделәр. Мин премиялар төләп торайдым. Иген белән май, сыер майы бирәйдем. 90-нчы елларда. 90-нчы елларда. Шикәр кымы, ит бер туктамыйча. Безнең минем халкым, үземнең гаиләмдә, халкым да, эшчеләрем дә СССР заманында да яхшырак берсе дә белмәделәр. Авыр. Таләпчән җитәкче, оста оештыручы ярдәмчел Җәмил аганы районда әле бүген дә зурлап яшиләр, остазым дип атыйлар. Ул кеше өчен егылып төшә торган, халык өчен бөтен киңелен биреп, бөтен көчен биреп, аларга яхшы булсын өчен эшли торган кеше. Алар инде безнең ылы пример ала торган кешеләребез. Вот часто обращайтылайдык кеңеш белән үзләренә. Вот һәр вакыт шундый кирәккән җимешеңне алардан яхшы сүзләр ишетеп киләчәккә нормальный дөрес решениелар принимать була иде безләр белән. Алла хезмәт юлы узып, лаеклы ялда матур гына яшәп ятканда, моннан берничә ел элек Җәмил абыйның хатыны Дания апа вафат була. Мин яшьләргә әйтер идем, тормыш иптәшен сайлаганда белеп сайлагыз, һәм яшәгәндә бер-берегезгә юл биреп, бер-берегезне хөрмәт итеп яшәргә өйрәнегез. Иң беренче картайганда да, картайган көнеңдә дә бергә яшәгән иптәшең, синең тормыш иптәшең ул мәңге синең белән бергә, синең бөтен хөлыкларыгыз туры килгән, бер-берегезгә уже җайлашып беткәннәр. 50 елга якын бергә яшәп, ике бала, малай белән кыз үстергән тормыш иптәшен югалтканнан соң, ул Әстерхан якларыннан Найля ханым белән никах укыта. Ул табигатьтән бик камил һәр отношениедә бик камил кеше. Тормышта Җәмил Сафиуллович булу, бик кыйммәт нәрсә ул. Зок еллар районның татар автономиясын җитәкләгән. Әле бүген дә өлкә татар автономиясының президиум әгъзасы Җәмил абый белән Найля апа моннан берничә ел элек Чардаклы районы татарлары турында саллы гына китапта бастырып чыгаралар. Бу китап 2019 елда Сембер китабы дигән өлкә конкурсында җиңеп тә чыга. Бу китапны чыгару ул үзе бер зур вакыйга булды безнең өчен. Biz гаилә белән менә шул эшкә алындык. Башта аның шундый зур авырлык буласы башка килмәде, белмичә генә тотындык. Аннан соң инде авылларда йөрергә тотындык, татар авылларына барып, активларны җыеп, аларга аңлаттык үзебезнең шул китап язарга алынганыбызны, тарихыбызны барбарга, үзебезнең менә халкыбызның тормышын күрсәтергә. Бу укымышлы һәм зыялы йортта китапка хөрмәт зурдан, урында түрдән. Бирдә нинди генә китап юк. Менә бу Шура журналы.
Мысы қойнанамнакан, Патиева Зейнеп әбинеке, менә бу Сөмбикә журналының 1914 елны чыккан нөсхәсе, бәлки бу Казанда да 1-2дәдер. Монда шулай ук Газиз Гайдуллинның татар тарихы бар. Бик күп гомумән монда бик зур мирас. Моннан 80 ел элек Кече Чынлы авылында Сафиулла абый белән Мөкәррәмә апаның зур гаиләсендә туган Җәмил абый кебекләр турында нәкъ менә тормышта үз урынын һәм яшәү кыйбласын дөрес тапкан кеше диләр дә инде. Ульян селкәсеннән Рамис Сафин, татарлар. Дәвам итәбез. Хәзер мәскәүлеләр дә татарларда кунакта булалар. Россиянең яңа тарихы дәүләт музеенда татар мәдәнияте һәм көн күрешенә багышланган күргәзмә ачылды. Кием салым, табак савыт, бизәнү әйберләре, булардан башка татар халкының тормышын күз аллау мөмкин түгел. Татар тормышы күргәзмәгә килүчеләргә тулысы белән ачылачак. Әлеге күргәзмә Россия халыкларының мәдәни мирасы елы уңаеннан оештырылган. Тулырак алдагы видео язмада. Бусаганы атлап кирүгә җыр бию. Юк исә туйда юбилейда түгел. Шулай да тантана өчен сәбәп бар. Мәскәүдә Алабуга музей тыюлыгының татарларда кунакта дигән күргәзмәсе ачылды. Татарларда кунакла дип исемләнгән күргәзмәгә җыелган рәсемнәр, картиналар, алар Россиянең төрле төбәкләреннән Алабугага килгән арт-симпозиумга килгән рәссамнарның эшләре. Ул эшләрдә татар халкының гореф-гадәтләре, бәйрәмнәре, йолалары чагылдырыла. Бик күп эшләр Сабантуй бәйрәменә багышланган. Ул татар халкын гына түгел, Россиянең барлык халыкларын берләштерә торган бәйрәм. Экспозиция Россиянең яңа тарих музей бинасында урнашты. Бу экспонатлар тупланмасы гына түгел, зур этнографик коллекция. Татар халкын әлеге әйберләрдән башка күз алдына китерү дә мөмкин түгел. Картиналар, табак савыт, йорт җиһазлары, музыка уен кораллары, милли киемнәр һәм бизәнү әйберләре. Здесь представлены наши хасите, это перевязи женские. Здесь представлены изю, если вы вот обратите внимание. Здесь представлены предметы, в которых женщины хранили суры из Корана. 19-нчы гасыр ахырында менә мондый бизәнү әйберләреннән башка татар хатын-кызларын очрату мөмкин булмаган. Әйтергә кирәк, бу бик зур осталык та сораган. Мондый изү мәсәлән 6 килограмм тәшкил иткән. Музей экспонатларын карап кына калмыйча, аларның эшләнешләрен дә күзәтергә була. Әйтик, бизәнү әйберләрен. Тамашачылар алдында осталар тире белән төрледән-төрле бизәнү әйберләре чигәләр. Бу чиракта әйбердән бигрәк бизәкнең чигелеш ысулы мөһим. Кожная мозаика – это древнейшая технология ручного производства татар, которая существует уже более 1500 лет. И на протяжении веков она имела отличительный символ роскоши. Тамашачылар арасыннан кемдә булса тиридән бизәк ясау һөнәр белән мавып китмәс дип әйтеп булмый. Декоратив әйберләрнең тагын бер милли үзенчәлеге гарәп алфавитын язу. Моңа күргәзмә павильонында өйрәнергә дә була. Например, как вообще делается Күргәзмәгә килүчеләр татарларда кунактан бик канәгать. Күргәзмәнең рәсми ачылышы да чын концертка әверелде. Барлык Мәскәү татарларда кунакта дигән күргәзмәгә чакырасым килә. Чыннан да монда бик җылы, бик якты. Татарларда кунакта күргәзмәсе Россиянең 12 шәһәрендә булды. Мәскәүдә күргәзмә май урталарына кадәр эшли. Аннан соң Тамбов һәм Якутск шәһәрләренә юл алачак. Инсаф Абдулла, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Кайда гына яшәсәк тә үзебезнең татар булуыбыз белән горурланып, изге гамәлләр кылып яшик. Йорт җирләрегез имин булсын. Сау булыгыз.